Татарстан һәм Башкортстан халык артисты Гөлсем Исангуловага 80 яшь тулды. Бу минутларда Камал театрында Гөлсем Исангулованың юбилей кичәсе башланырга тиеш. Анда хәбәрчебез Руслан Хәсендинов та бар. Руслан, танылган шәхеснең котларга тугры тамашачылар зал тутырып килгәнме? Хәерле кич, Айгөл. Гөлсем Исангулованың юбилей кичәсе башланырга санаулы минутлар калып бара. Халык берничә сәгать алдан ук Татарстанның һәм Башкортстанның халык артистын бәйрәм белән котларга ашыга. Тамашачыны Миркәй белән Айсылуда, Айтылтылган төндә Шәфәк, татар хатын-иләр күрмидә Сабира, ханымада текле рольләре аша яхшы белә. Мөлаем һәм кырыс образлар тудыручы Гөлсем Исангулова бүген нинди бәхетле хисләр кичергәнен үзеннән сорап белештек. 80-не тутыруны без күз алдыбызга да китермәйдек. Башка иптәшләрем дә минем курстагы. Эшләрем минем бик мотор, уңышлы булды һәм мин бик бәхетле булдым театрда. Мин көн саен барыбер театрдан чыкканым юк. Һәр режиссерның эшләрен карап барам. Артистларның эшләрен, җитешсезлекләрен әйтәм. Яшьләргә бигрәк тә алар тыңлыйлар. Бүген аның катнашында Марбайджаевның Хуш назлы гөл спектакленнән өзек күрсәтеләчәк. Гөлсем Исангулова заманында мәшһүр татар режиссеры СССРның халык артисты Марсель Сәлимҗанов белән дә эшләү бәхете тәти. Әлегә менә шулар, сүз сиңа, Айгөл. Рәхмәт, Руслан. Камал театрында безнең хәбәрчебез Руслан Хәсендинов.